Тапшыруыбызда туган телне саклау мәсьәләсе еш күтәрелә. Дөньяда 7 миллион татар дип сөйләргә күнеккәнбез. Тик шуларның яртысы гына да ана телен ни дәрәҗәдә яхшы белә икән? Бу сорауга беркем дә төгәл җавап бирә алмый. Ә бит туган телне белү шәхеснең милли үз аңын билгеләүче төп факторларның берсе. Бактың исә кайчандыр бәйсез дәүләт тоткан һәм дәүләтчелеген югалтып та туган телне җуймаган башка милләтләр дә бар. Раил Мөтбаев сезне Шотландиягә чакыра. Biz Шотландия башкаласы Эдинбургта, Шотландияны Татарстан белән чагыштырырга мөмкин. Безнең республикада якынча 4 миллион кеше яшәсә, Шотландия халкының саны 5 миллионнан артып китә. Гел теле биредә рәсми тел, ләкин бу телдә нибары 60 меңләп кеше генә сөйләшә. Шуңа да карамастан, тиздән Шотландиянең бәйсезлеге өчен референдум узарга тиеш. Шотландия татар дәүләтләре кебек үк кайчандыр бәйсез булган. 1707 елда исә Шотландия корольлеге Англия корольлегенә кушылып, Бөек Британияны хасил итә. Гаэль телендә Шотландия Альбы дип атала. Британиягә кушылса да, кануннар системасы, тәрбияви һәм дини институтлар Шотландиядә һәр вакытта да үзгә булган. Шуңа да шотландларда милли заң югары дәрәҗәдә сакланып калган. 2011 елда җирле парламентта күпчелек тавышны Шотландиянең милли фиркасы җыя. Һәм бу фирка референдум турында сорау куя. Референдум быелның 18 сентябрендә узачак. Референдумда куелачак сорау исә берәү. Шотландия бәйсез булырга тиешме? I don't think it should be independent. I feel quite strongly that the UK is better kind of together. But I think it's a good idea to have more devolution to Scotland so that there is more governance over their own kind of affairs. I think a lot of people want that. But I guess it will just be up to people to vote. And if more people want it to be independent, then I suppose it should. But I suppose because I have Welsh family and Scottish family and English family, I just kind of feel more British than separate. Мэрига 23 яшь, ул яртылаш шотланд. Англиядә яшәсә дә, бала чагында Шотландиягә еш кайта торган булган. Гаэль телен белми, ләкин шулай да үземне шотланд итеп хис итәм ди. Әмма Эдинбургка укырга килгәч, үземне шотланд итеп тою дәрәҗәсе үзгәргәнен аз сызыклый. I feel slightly less Scottish living here, actually. I think identity is quite relative to other people, and when you're surrounded by more Scottish people, I think I feel slightly less Scottish than I did before. Really? Yeah. It's very interesting. Wel, na mae fiachsa fi yma hen yn byg alaba noesam aloch, agos mae fys mi hun hast yn y hio yn afl yn y fi mi fod ych gymbachor dalaba fi noesam aloch. Ach, chanelig idiot cyntoch hast cymryd y fys, wel, je torog y fys awn yn by alaba noesam al no. No nach bi gas geweld torgunje nog inchoch haast gaan je let kindchoch kimmere avocht as agus had haast son een status quo voor goede gunje ach stoch gen nachrig sin bliana aan haast agus mal kiesing ko you. Кристофер Гаэль телендә сөйләшә генә түгел, ул аны Эдинбург университетында өйрәнә дә әле. Ул Британия янында урнашкан, әмма Британиягә кермәгән, Мэн утравында туып үскән. Утрауда кельт мөхите хөкем сөрә. Шул мөхиттә туып үскәнгә күрә, Гаэль телен тирәнтен өйрәнергә булдым да инде, ди ул. Гаэлик adol bas an yn imigdoi an yn imigatje a ge gnu naum ha torvarach gwnje ga hiwnsachwch
an sculpture agus an classic is mar sin rust mar sé ha fas nach ha triplet in an hast kujoch agus ha kar an kugelach ach ha dochas hast. Дистә еллар буена гаэль теле Шотландия мәктәпләрендә укытылмады. Кайбер кешеләр хәтта мәктәптә ана телендә сөйләшкәннәре өчен кыйналганнарын искә төшерә. Гаэль шотланд телендә укыта торган беренче мәктәп Шотландиядә 2006 елда гына ачылды. Хәзер гаэль теле укытыла торган 60лап мәктәп бар. 2008 елда гаэль шотланд телендә беренче телеканал эшли башлады. Шотландларның милләтчелеге күренә. Монда бик күп бәйсезлек өчен бәйсезлеккә бәйләнгән раллилар уза. Аннан соң бик университетта күренә, бик күп студентлар бәйсезлеккә мохтаҗ. Диләрә Чаллы кызы. Бөекбританияда инде берничә ел укый. Эдинбургка күченүенә әле ярты елда юк. Әмма шотланд белән татарны инде чагыштырып карарга өлгергән. Диләрә фикеренчә, милли үзаң шотландларда бик көчле булса да, ана телен генә түгел, милли йолаларны, гырыф-гадәтләрне дә татарлар яхшырак саклап кала алган. Шулай да, Минемчә шотландлар алар үзен политикаль ягыннан, сәяси ягыннан үзләрен бәйсез дип хис итәләр. Татарлар исә үзләрен минемчә бәйсез дип хис итмиләр. Диләрә туган ягына һәр даим кайтып йөри, читтән яхшырак күренә диләр. Татар яшьләрендә үзгәрешләр барлыгын күрә диләрә. Мин киткәндә Чаллыда бик еш татар теле ишетерлек түгел иде. Хәзер бик күп татар теле ишетелә. Кибетләргә кергәндә сатучылар синең белән күбрәк татарча сөйләшә. Кибетләрдә татар музыкасы яңгырый. Элек алай түгел иде. Мин мәктәптә укыганда бер дә алай түгел иде. Аннан соң минемчә хәзер бик күп яшьләр үзләренең татарлыгы турында уйлый. Минемчә бу бик яхшы. Шотландиянең бәйсезлеге мәсьәләсен күтәреп чыга торган референдум быелның 18 сентябрендә узачак. Гыйнварда үткәрелгән сораштыру шуны күрсәтте. Шотландия халкының 49% бәйсезлеккә каршы, 32% аны хуплый, 19% әле ничек тавыш бирәчәген хәл итмәгән. Раил Медбаев, Татарлар, Эдинбург, Шотландия, Берләшкән Корольлек.